Россияның Урал тигән хузыр бер төбәгенең көньягында таллын елгалар, куе урмандар араһынан бәүлеп агып, унан иркен кырлар төбәгенә сыгып, кояшка иркәләгәндә яйрәп яткан җирләрдә бер карт үзенең карсыгы менән көн күргән. Карт урмандарга йөреп һунар иткән, елгаларда балык тоткан. Әбей тугайларга еләк емеш йыган, улардан как койган, киптергән. Шулай итеп гомер кисергәндәр булар. Эй, әллә нишеп Аллаһ Тәгалә безгә бала бирмәне бит. Картайган көнебездә кем карар да, кем багыр икән безне бабай? Шулай бей. Аллаһ Тәгалә шулай итеп кушкандыр инде. Ой инде, Әллә бей, сәйсеп алайыкмы? Әйдә бабай, әйдә сәйсеп алайык әле. Сәй куяйым. Бабай. Һау беткән икән. Елгага һауга барып кил әле. Менә бир күләгеңде шуны, барып киләй. Үзебезнең елганың һавы шул хәбәре йомшак, шифалы бит ул. Хуш етле үләннәр һалып, кайнатып эсһәң, шәбәяһең дә китәһең. Аллам. Аллам. Улыбыз булһа, килен алып бирер инек. Йәндәрбез булыр ине. Куанышып, уйнап йөрердәр ине. Без уларга карап, куанып ултырыр инек. Тормышыбыз да ямьле булыр ине. Аллам. Әбей. Аны. Аллам. Елга буенда төргәп таба алды. Ниндәй төргә? Кайдан таптың? Каралы бабай. Шундый матур ир бала. Бирде Ходай хурганыбызды. Субханалла. Алла, күз теймәһен инде. Исемен кем дип кушайык бабай? Исемен дигәндә, исен. Әллә исем дигәне үзенә акчаны да куйды түгелме ул? Әллә исем дип кушайыкмы? Амин. Исем булган. Алла, субханалла, күз теймәһен инде. Аллага шөкер. Уллы ла булды. Аллаһның биргәненә шөкер. Ай үсәһен көн үсеп, ел үсәһен ай үсеп, бала зурайып үсеп киткән. Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Кылым сагымды, әллә нияр ала зурайып китте бит. Афарин. Мана нинди зур булды. Әлхәмдүлләх. Бар. Алла бабай. Утырып сәйсеп. Шул көндәрдә лә күрәһебез бар икән. Кыланып, шатланып. Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Аллам. Иркен тәбигать кысагында ата-әсә булган карт менән карсык назында тиздән исем ир-егет булып үсеп китә. Үзенә тиң кызды осратып, гаилә кора. Ана, әбей, балалар кайтты. Балалар. Әйдүк. Әйдә, сәй хәстәрләп алалар. Әйдә, сәй куяйык әле, әйдә. Әйдә, улым, утыр яннарыма. Яшы барга һүз бармы һинең менән? Мына улым, һин ир-егет булып, гаилә башлыгы булды. Безнең башкортларның йолаһы буенча, һин үз авылыңа нигез карарга тиешсең. Мин мына һин берәр сакланып, елга буендагы һиңа урын карап куйган. Шул урынды барып карап кайтырга дип килен менә. Һин һәр вакыт мине курсалап, кайгыртып кына тордың. Рәхмәт һиңә. Һин хайлаган җирдә бүген үк барып карап кайтырбыз. Амин, шулай итәбез. Барып карагыз. Әйдә кәр. Бар карап кайтыгыз. Бар, хәерле сәгатьтә. Мына ошо инде безгә атай хайлаган җир. Һиңа охшаймы? Әйе, бик матур урын. Мына бит ниндәй хозурлык. Унда киң кырзар, булда мул һулы елга тыныс кына ыйып ага. Елга ыйып кына аккас, аны ыйык дип атайык.
Авылыбызды исем дип атайык. Анда тәү башлап нигезде һин һалаһың бит. Шулай булһын. Безнең нигез ошында буласак, безнең авыл ала бирһә, зурайып, матурайып китер, күп кешегә төяк булыр. Амин, шулай булһын. Амин. Бына шулай итеп, исем авылынан нигез һалына. Яйлап кына бында башка милләт кешеләре килеп төпләнә. Авыл яйлап зурая. Әлеге көндә исем авылында унлап милләт кешеләре тату яшәй.